Türkiye халыкларының Нәурүз халыкара театр фестивале башлана. Шул уңайдан студиябызда Галәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры директоры Илфир Якупов. Хәйле көн исәмсез. Безнең бу елгы фестиваль ничәсенә кадәр дәвам итәчәк? Бу елгы фестиваль 1 июньнән 8 июньгә кадәр дәвам итәчәк. 29 театр, 29 спектакль күрсәтәбез шул дәвердә. Бик кызыклы булачак. Һәм менә әлеге фестивальнең яңалыклары бүтән фестивальләргә караганда дип карасак, ул безнең беренче тапкыр әлеге фестивальдә катнашачак таджик театры, шулай ук үзбәк театры. Таджик театры төрки телләр гаиләлегенә кермәсә дә, ләкин Нәүрүз дигән бәйрәм аларда да шулай ук үтә. Һәм Нәүрүз театр фестивале СССР заманында кайчандыр аларда да беренчеләрдән булып үткән иде бу фестиваль. Шуңа күрә без аларны читләп узарга булмадык, чакырабыз. Шулай ук кунак фестивальнең Казанда, Татарстанда бер тапкырда булмаган, аның ул илнең театрының чыгышлары булмаган дип беләм. Румын театры киләчәк. Румын театры шулай ук кызыклы спектакльләрен күрсәтәчәк. Географиясы киңәя димәк. Әйе, география киңәя һәм без ниндидер менә төрки телле театрлар кысалыгында гына калмыйбыз, зураябыз, чөнки театр дөньясы ул кызыклы дөнья, телгә дә бәйле түгел. Спектакльләр барганда сәхнәдән сөйләсәләр дигән аларның уйнау дәрәҗәләреннән, уйнау сәләтләреннән барлык спектакль аңлашыла, әсәрләр аңлашыла. Театрның ике мәйданында улы һәм кече сәхнә икесе дә гөрләп эшләп торачак дип аңлыйбыз. Әйе, бу безнең театрда гына түгел, монда әле безнең Тинчурин театрында да спектакльләр күрсәтеләчәк. Шулай күрсәтеләчәк яшь тамашачылар, татар яшь тамашачылар театрында Кариев исемендәге, шулай рус яшь тамашачылар театрында да спектакльләр үтәчәк фестивальдә. Менә географиясы киңәя дип әйтегез, асылы һәм урыны үзгәрмәсме? Ул бит инде ел саен Казанда үтә әлеге фестиваль. Әйе, дөрес сорау. Без елдан-ел хәзерге вакытта театрлар бик күп сорыйлар, килергә бик күп катнашырга теләүчеләр. Әмма ләкин без алдан спектакльләрне, театрларны сайлап алганда видео язмаларын карыйбыз спектакльләрне. Һәм әлбәттә менә зәвыкны төшермәс өчен халыкка һәм фестивальнең дә шул килгән илләрнең дә театр сәнгать зәвыкларын күтәрергә һәм күрсәтергә. Мәсәлән, менә шундый мисал гына китерәм. Казакъстаннан катнаша ике театр, Курчак театры һәм Урам да уйный торган театр. Әмма ләкин драма театрлары арасыннан без сайлап ала алмадык. Чөнки шул вакытта бик күп тәгән. Икенчедән без кабатлануны яратмыйбыз. Яңарак, әйбәтрәк, сыйфатлырак спектакльләр таләп итәбез. Һәм менә шундый бер мәсьәлә булды. Икенче яктан, мәсәлән, безнең үзебезнең кабул итүче буларак, безнең Камал театрында катнаша, шулай ук Тинчурин, Кариев театрлары катнаша. Аларга карый әле Казан театрларына карый без чакырдык. Минзәлә татар театрын һәм шулай ук Әлмәт татар театрын. Аларның дагы спектакль дәрәҗәләре үсә, Аллага шөкер. Алар дагы менә бу һәр даим фестивальне уздыру, аларның күзәтеп барулары бик кызыклы, менә шундый матур күренеш күрәбез. Алар дагы үзгәрә, Аллага шөкер. Тулай репертуар сәясәтенә күз салганда ниндирәк юнәлештәге әсәрләр тәкъдим ителә? Төрлесе бар. Монда бар классика, урыс классикасы да бар, Гогольда бар, шулай ук бар заман әсәрләре дигән, шулай ук бар эксперименталь спектакльләрдә. Эксперименталь дип әйтеп булмый. Эксперименталь спектакльләр юк, әмма ләкин үзләренең үз илләрендәге классик әсәрләрдәге алып киләләр. Һәм шулай ук безнең дәген Татарстанда да спектакльләр, татар классика спектакльләре бар. Без андый шикләү куймыйбыз. Әлбәттә без әгәр классика яки чит ил классикасы, рус классикасы бүгенге заман әсәре булса, иң мөһиме куелышы. Әлбәттә. Куелышы матур, сыйфатлы, әйбәт булса, biz андый спектакльләрне кабул итәбез һәм әлбәттә тамашачыга, Казан тамашачысына тәкъдим итәчәкбез.
Белгәнемчә, бу елгы фестиваль башкорт театр сәнгатенә багышлана. Чыннан без бер урында утырырга яратмыйбыз, ниндидер яңалыклар кертәбез. Бу яңалыкны инде без күптән керткән идек. Беренче шундый багышлау булды безнең Казакстан Республикасына, Казакстан театрларына. Шуннан соң Саха-Якутияга булды узганы. Бу елны Башкортстанга 17-нче елда, әлбәттә без аны алдан багышлыйбыз, алдан ук әйтеп куябыз. 17-нче елда әле уйлаганда, әйдәгез багышлыйп, нәрсәдән? Ул Башкортстан Республикасы хөкүмәтлеге, Башкортстан үзе һәм халкы театрал шулай халык, һәм анда шулай күп театрлар. Күп театрлар булгач, без монда ничектер күрсәтәбез дәүләткә дәгән, күрсәтәбез аларга даган, менә мондый театрларда була. Һәм икенчесе сәбәбе менә шундый багышлауларның атна дәвамында 29 спектакль дип әйттем. Аны карап бетерергә һәрберсен әлбәттә мөмкинчелек юк. Булай багышлаганда без чакырдык 6 театр Башкортстаннан. Көн саен диярлек аларның спектакльләре булачак һәм тамашачы, Казан тамашачы, килгән кунаклар Казанга күрәчәкләр Башкортстан театр сәнгатен. Шул ук чиратта безнең Тывадан даган шулай килә, якутлар да килә, Азербайҗан театрлары да килә, Казакстан әйтеп киттем инде, Үзбәкстан менә беренче тапкыр. Бик кызыклы булачак. Шуннан да бик зур сәнгать бәйрәме булырга охшап тора. Әлбәттә, 500-дән артык шунда әйтеп китәсем килә, 500-дән артык катнашучы булачак, 1000-гә якын артистлар киләчәкләр һәм сәхнә эшчеләре дип әйтик. Шулай булсын, бу инде үзенә күрә бер кайнап алу булыр. Нәтиҗәле булсын. Рәхмәт сезгә. Шулай булсын, рәхмәт. Уңышлар. Хөрмәтле тамашачылар, студиябызда кунакта Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры директоры Эльвира Фәнди Якупов булды. Без Нәүрүз турында сөйләштек.